Эй, туган тел, эй, матур тел, Әткәм, әнкәмнең теле, Дөньяда күп нәрсә белдем, Син туган тел аркылы. Габдулла Тукай, туган авыл. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм. Шуңа күрә сөям җаным, тәнем белән. Шунда Ходай җан биргән, мин шунда туган. Шунда әүвәл Коръән аятен укыган. Шунда белдем Рәсүлемез Мөхәммәдне, ничек михнәт, җәфа күргән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем, Шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем, Абый белән бергәләшеп кара җирне Сука белән ертып-ертып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп-күп нәрсә күрер, Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем, Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, Хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Милли моңнар Габдулла Тукай. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә матур милли көй. Башка килә уйлар төрле-төрле, Әллә нинди зарлы, моңлы көй. Өзелеп-өзелеп кенә әйтеп бирә татар күңеле ниләр сизгәнен. Мескен булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, Күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, Сызылып-сызылып чыга күңелемнән. Хәйран булдым җырны тыңлап торып, Ташлап түбән дөнья уйларын, Күз алдымда күргән төсле булдым Болгар һәм Агыйдел буйларын. Түзәлмәдем. Бардым җырлаучыга, дидем, Кардәш, бу нинди ки? Җавабында милләттәшем миңа, Бу ки була, диде, Әллүки.